Шығарылышыбызны ауыл хужалығына бағышланған ауыл сулышы сәхифәсе белән дәвам итәбез. Биредә ауыл хезмәтчәннәре, алар җитештерген продукция, гомумән республикабызны азык-төлек белән тәэмин итүчеләр турында сөйләрбез. Hayırlı irtəm, efirdə ауыл сулышы сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нишмәтдинова. Шәхси ярдәмче хужалык алып баручы гражданнар сатып алынган чибиләргә тотылган чыгымнар өлешен субсидия аша кайтара ала. Гаризалар 2 июльгә кадәр кабул ителә. Күркә чибие һәм каз чибие 200 сум, үрдәк чибеше 120 сум, бройлер чибеше өчен 100 сум субсидия бирелә. Иртәнге 6-дан бирле Мәскәү базары янында шын авыл тормышы кайный. Әби бабайлар үзләре үстергән яшишәләрне Казан халкы өчен сатыга алып килә. Ә инде шәһәр халкы натураль бакчада үскән яшишәләрне бик сөенеп ала. Бәясенә дә карап тормыйлар. Менә 200 сум килосы сатабыз. Бүген 5 кило алып килдем. Менә 1000 сумга. Өлкәннәрнең кай берәүләре бирегә вакыт уздырырга үзара сөйләшеп утырыр өчен килә икән. Ләкин махсус яшелчә, җиләк-җимеш сатып акча эшләүчеләр саны да байтак. Тамчыдан күл җыела. Азмы күпме булса да акча бит диләр әби бабайлар. Мы всегда на московском рынке или на колхозном, потому что, мы верим, что это натуральный продукт у них и, естественно, лучше, чем в магазинах брать. Берничә атнадан соң шәһәр халкы помидор, кыяр сырый башлаячак ди сатучылар. Июль аен әбиләр үзләре дә зарыгып көтә, чөнки акчаны да күбрәк эшлиләр, товары да тизрәк сатыла. Татарстан аграрияларына раб чәчүлекләрен саклау өчен файдалы бишәкләр, ягъни энтомофаглар кулланырга тәкъдим итәләр. Бу көннәрдә Россия авыл хуҗалыгы үзәгенең Татарстан филиалы белгечләре 3000 гектар раб чәчүлекләрен тикшерделәр. Республикада кәбестә күбәләге 4000 гектарда табылган. Күбәләкләрнең уртача саны 50 адымга 8 дона туры килә. Иң күбе 15 дана. Бу Ширмешән районында 360 гектар раб җирендә табылды. Атна саен әлеге сәхифә кысаларында без сезне төрле районнарда урнашкан шәхси ярдәмче хуҗалыклар белән таныштырып барабыз. Бүген сүз Нурлат районы фермеры Иршат Зайнуллин турында булыр. Иршат Зайнуллин шәһәрдән Степное озеро авылына күченеп килә һәм асрауга 5 баш мөгезле эретерлек ала. Соңыннан фермерга әлеге шөгыль ошап китә һәм ул истәмә 7 сыер сатып ала. Бүген аның барлыгы 46 берәмлек мөгезле эретерлеге бар. Овцы есть около 100 голов, лошади непростые тяжеловесы. Вот занимаюсь этими, у меня есть работает, как говорится, работа идет. Кормами уж где-то я свою технику отдаю, отправляю на командировку, где колхозы, они мне цены, солому дают. Вот так уж работаем, стараемся. Тәүлеккә 20 килограмм сөт савып алына мөгезле эретерлекләр өчен барлык шартлар да тудырылган. Моннан тыш, әлеге хуҗалыкта корбан чалыр өчен тәкәләр үстерәләр. Фермер дәүләт программалары бик кирәк ди. Взял эти деньги, используй, выращивай, купи скотинку, постройся, она все равно польза же идет. Это очень даже выгодные вот эти программы, гранты, вот это все для сельского поселения это нужны, конечно. Хәзер бу авыл җирлегендә 9 кеше фермер исәпләнә, 22 елда нибары 6 гына булган. Күптән түгел. Иршат Зайнуллин тагын бер яңа шөгыль тапкан. Үзе ясаган күлдә төрле тыкымлы балыклар үрчетә башлаган. Бу атнага авыл хуҗалыгы тармагына бәйле яңалыклар менә шундый иде. Мин Динә Нишмәтдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булышам.